Гараев Радель, 12 яшь. Габдулла Тукай, кызыклы шәкерт. Әйдәле Акбай, ирен син. Арт аягың берлә тор. Аума, туп тор. Тез утыр, яхшы утыр. Ни газаплыйсың болай син? Мин әле бик кечкенә. Мин туганга тик 2 айлап булыр. Я 3 кенә. Юк, кирәкми. Мин өйрәнмим. Минем уйнысым килә. Шул буыннарда ятасым, шунда аунысым килә. Эх, жүләр Макмай. Тырыш яшьләй. Зурайга җайсыз ул. Картаеп каткач буыннар. Эше белү уңайсыз ул.